Хазар увидел новости. За донос иммигрантам 100 тысяч предлагают до Госдуме закон внести. 100 тысяч будет платить за стукачество. Короче, в армию забирали за 100 тысяч. Сейчас, за стукачество 100 тысяч. Бойыған халық. Мәскәү бойыған регионнан ақшаны умырады. Мына қой эшләтәу. За донос 100 мең бирәләр. Дустыңны алып келсәң 100 мең бирәләр. Иртәгә хатыныңны сатасың, иртәгә балаңны сатасың. Иртәгә ат кутагын сатасың. Рәхәт дөньяда яшиләр, За донос 100 мең бирәләр икән. Монда бесплатно доноска добро дают. Монда донос бесплатный. Стуканут бесплатно здесь. Рәсәйдә шунага 100 мең бирәләр икән. От, блядь, байыганлар, Ашарга юк нахуй, байыганлар.